Selam малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардның 23-нче чыгарылышы эфирда. Барак Обама яңа срокка сайланып, Америкада яңа эшләргә тотынган, бездә исә беренче кар явып сөендергән көннәрдә тума тапшыруы сезгә эстрадада ниләр булганын хәбәр итәргә әзер. Бүген сезгә сөйлисе яңалыклар. DJ Razik бер көндә 7 бәхет хаты алган. Казанга килгән Тимотидан автограф алам дип халык давка язган. Роберт Ямгуров реклама агентына әйләнеп фатир алырга йөри. Яраткан җырчың белән дуэт җырлыйсың килсә, Татар радиосы булышыр. Татарча солянканың кайбер серләрен ачык. Татар җырына санаулы көннәр һәм санаулы билетлар калып бара. Кунак клип рубрикасында Самроз төркеме. Традиция буенча контакттагы йолдызларның аккаунтларын карап чыгарбыз. Ә кунакта Ләйсән Гимаева. Руль артында судагы балык күбек йөрүче DJ Razik та камералар курбаны булган. Аңа бер көндә бер почта штраф хатлары килеп иелгән. Казанда күптән практикага килгән әлеге камералар Мәскәүдә әллә ни киң таралмаган. Шуңа да Razik әлегә аларның төгәл урыннарын белеп бетерми икән. Ә ике башкаларны чагыштырып, Мәскәү егете булай ди. Казан юлларында күбрәк врединалар йөри. Һәм монда тишек юллар. Аның каравы юлларда артык зур тизлектә очучылар аз. Кирәгеннән артык тонировкалы машиналар да сирәгрәк. Шулай дибрәк уртаклашты минем белән DJ егет. Razik, аптырап йөрмә, машинаңа антирадар ал да куй. Хәерле юллар сиңа. Тимур Юнусовның тарихи ватанына кайтуын җанатарлары көтеп алды. Икенче төрле итеп әйткәндә, рэпер Тимоти Казанга килде. Ни өчен танылган рэперны татарлаштыруны күпләр аңлагандыр. Әлеге егет Тимотиның чын исеме паспорт буенча Тимур Юнусов. Әдәбият сөючеләр аның абыйсы Миргазиян Юнусның китапларын яратып укыйлар. Тик Казандагы туганнары белән рэпер әллә ни якын мөнәсәбәттә түгел бугай. Шуңа да Казанга концерт белән килгәч, ул үз кибетендә фанатлары белән күрешүне артыграк күрде. Тик монда да бар да шума гына узмады. Җырчы белән очрашуны 3 сәгать көткән фанатлар бер-берсен тапты язды. Тик бар да курбансыз тамамланды. Ә Тимоти кире гламур шоу-бизнесына китеп барды. Давай до свидания, Юнусов. Half a million spent on the new jet. Suicide trips, do-die threats all around the world. You and I, yep. I keep your hair looking flyer than the rest of them. Level 10s, I put you in the best of them. I see them other girls, but I don't even mess with them. Why would I wear you the epitome of excellence? Make money, all I do is make money and spend it all on you so you can look great for me. Go get it, I ain't never been lazy. Cause it's all about the Benjamin. I got money in the bank. Shawty, what you drink? I make it rain, rain, rain. Make it all black, hey, hey. Shawty, throw it in the bag. I don't mean to brag. I make it rain, rain, rain. Make it all black, hey, hey. Роберт Ямгуров бу арада үзенең турак мәсьәләсен кайгыртып йөри икән. Ямгуровлар гаиләсенең шушы көннәрдә Читаево тирәләреннән ипотекага фатир чираты җитәргә тиеш. Узын чиратларны турып, бүтән кирәкле документларны җыеп, тиешле сумманы керткәннән соң Башкортстан егете Роберт та Казан пропискасын алачак. Соңгы вакытта Роберт яңа һөнәр дә үзләштерергә җыена. Ул да булса реклама агенты. Әллә реклама сатып, әллә җырлый-җырлый үз максатына ирешкән егет. Әфәрин диясе генә кала. Ямгуров Казанны яратса, аның якташы Башкортстан егете Ишат Япаров республикадан китәргә ашыкмый. Шуңа күрә ул 2 бүлмәле фатирын нәкъ Башкортстанда алып куйган. Егетләр, булай булса, бик тиздән мин сезгә үй туена да килеп чыгармын. Киләсеңдә көзге янарына, ямсыз дип мин авыр сулыйсың.
Ümitlerini kızıla Niye indigil o'zingga Qorong'iliqqa yurisan Yelmay ali O'shan baxtingga Yozlarg'ina Bo'lsin ko'ngilda Shu shoq yemsiz Tug'illigingni Sen anglarsan Ali o'zingda Sen anglarsan Ali o'zingda Jırlı bilsəng, Totar Radiosuna kel. Totar Radiosu Totarcha Salanka 5 proyektini e'lon etdi. Proyekt 3 etapdan turacaq. Birinchi turda talantli radio tinglovchilar avtojavob qaytarg'ichga shaltiratib, yaratgan jurchilar repertuaridan biror jirni o'z tovushlari bilan jirlab ko'rsatadilar. Totarcha Salanka belgisi 6 otna davom etacak. Ham bu vaqt ichida 12 yarim finalist belgilanacak. Jirlari radioda albatta yong'irayacak. SMS tovush beruga qarab 6si yarim finalga chiqacak. Endi ular arasında da jingib chiquvchisi yaratgan jirchisi bilan duet yozdirib, radioda yong'iratuv baxtiga erishacak. Siz de yaratgan jirchingiz bilan duet jirlarga tilasangiz, Totarcha Salanka belgisine rahim etingiz. Kelesi yillarga planlar qurib ulgurmoqchilarga shap ideya taqdim etamiz. Sizni 24-noyabrda Unix'ta uzashaq Totarcha Salanka konsertini chaqiramiz. Әлеге konsert unikal. Munda yilning hitlari gina yong'irayacaq. O'zina ko'ra Totar jirina repetitsiya deb aytsak bo'ladir ana. Siz yaratgan eng populyar jirchilar hitlarin Bars Media instrumental ansambli bilan boshqarashaq. 24-noyabr sizda keligiz. Birgalab jirlarmiz. Bugun Qonaq klip rubrikasida Samraz turkumi. Tövgü tapır әлеге Uzbek türkümü 2006 yılda sahnede көріне başlaydı. İsmine kelgende burungu grek tilinde ol birinchi deyip tercüme ettiler. Bugün sizge Rio deyip atalgan klipni təqdim etəbiz. Kuplar әлеге klip kim degende Rio de Janeiro'da çürülgen deyip oylaylardır. Yo'q, bu ko'ngilni ko'taruvchi g'adatiy joyga klip. Qishqa kirib borganda pozitiv bizga da bir da qimashov etmas. Shunga ko'ra klipni birga qaraylik. Arzimas hech kim bo'lmagan
Татар эстрадасының йомгаклау концерты якынлаша. 22 декабрь көнне Пирамида мәдәни күңел ачу үзәге сәхнәсендә еллык йомгаклар ясалачак. Һәм иң яхшы дип табылган башкаручыларга төрле номинациялар буенча җиңүчеләргә Алтын Барс сынын тапшырачаклар. Татар җыры фестивале ул һәрвакыт масштаблы, зур тамаша. Меңләгән тамашачы һәм иң йолдызлы катнашучылар. Бүләкләү көнендә татар шоу-бизнесының иң яктылары Пирамидага җыелачак. Быел оештыручылар күп кенә сюрпризлар да әзерләгән. Шуларның берсе яңа алып баручылар. Безнең өчен инде ияләшеп өлгергән Гөлназ һәм Искәндәр парын кем белән алыштырырлар икән? 1000нән артык тамашачы моны 22 декабрь көнне үк белә алачак. Син дә алар арасында булырга ашык. Бүгенге көндә билетларның 85% инде сатылган. Син дә йөгер. Төгәлрәк мәгълүматны 5 196 196 телефоны аша белеп була. Социаль челтәрләр шундый нәрсә. Бер башыңны тыксаң, тиз генә чыгам димә. Әйдәгез бер кергән йолдызларның нишләп ятканнарын да карап чыгыйк әлеге серле социаль челтәрдә. Сөләйманованың аккаунтына кергәч, әлеге фотога тап булдым. Сез дә аптырап Казан урамнары буйлап әлеге фото ясалган диварны эзләп китмәгез. Бу фотошоп алдаулары. Әмма 27 ноябрьдә Уникста Сөләйманованың сольный концерты буласы ялган түгел. Илшат Валиев битенә күз салсак, бер 10-15 елга артка чигенергә мөмкин. Ә сез бу егетләрне таныдыгызмы? Менә шундый булган яшьлектә Раяз Фасыйхов белән Илшат Валиев. Илшатның сәхифәсендә тагы бер кызык хәбәр бар. Яхшы прогноз бу. Декабрь айы 5 шимбә, 5 якшәмбә һәм 5 дүшәмбәдән тора. Бу 824 елга гына бер килә торган гадәти булмаган хәл. Нумерологиягә ышанган кешегә һәр 4нче көн акча китерәчәк. Әйбәт фикер. Лайк басып карыйм әле. Булаттан бик тә ялварып сорагач, сөекле тормыш иптәшен Ләйсән Гимаеваны ТМА программасына җибәрергә булды. Каршы алыгыз, Ләйсән Гимаева. Моторлары бик күп тирәңдә яталарны күзләмә. Яныңда мине барында башканы эзләмә. Синең өчен диңгез кичәм чакрымнарына үтәм. Берни әйтми, өмет итми, üzülеп көтәм. Сихрләндем, сөйдән мин, куркам күзем тиюдән мин. Әсерле сине мәхәббәт, мәхәббәт. Сихрләндем, сөйдән мин, куркам күзем тиюдән мин. Әсерле сине мәхәббәт, мәхәббәт. Ләйсән Гимаева бүген бездә кунакта ТМА программасында. Ләйсән, килгәнең өчен зур рәхмәт сиңа. Шакырганың өчен зур рәхмәт. Сине һәрвакыт чакырырга әзермен мин. Әле Алла бирсә, алдагы программаларда да бүгенге сөйләшүебезгә карап чакырырмын. Ләйсән, кышка ничек әзерлекләр бара? Кышка дип әйтүем, менә хәзер юлларда бозлавык башланды. Ләйсән Гимаева үзенең машинасында, автомобилендә алыштырган микән тәгәрмәчләрен. Беренчедән, кышны бик тә яратмасам да әзерләнергә туры килә, чөнки юлларда куркыныч, юлларда төрле кешеләр очрый, шуңа күрә юлларны төрле чагы туры килә. Иң беренче чиратта инде без тәгәрмәчләрне алыштырып куйдык. Бу кайчан инде? Бу ялгышмасам июль айларында угыймы? Юк. Бу булды бер 2-3 көн элек. Әле күптән түгел. Күптән түгел. Дүртесендә алыштырдың? Дүртесендә алыштырдым. Мин әлбәттә икесен генә алыштырган идем. Чөнки кассага әлегә 2000 акча салмадылар безне. Шуңа күрә. Монда шундый традиция бар. Килгән кунак һәрберсе кассага 2000 акча сала. Аны әйтеп куярга. Программадан соң килеп китәсең. Димәк, син машинаң әзер. Үзең әзерме? Менә кышны яратмыйм дидең, име? Кышны нәрсә өчен яратмыйсың син? Менә шуны сорау борчый әле. Мин салкынны яратмыйм, альбат. Салкынны яратмыйм. Карлы буранны көннәрне яратмыйм. Менә әзерлек булдымы соң? Җылырак ыек башлар бәлки тектергәнсеңдер. Әбиләреңнән, дәвәниләреңнән. Туннар, нидә җынлы бүрекләр барсы да әзер. Әзер. Булатныкы да әзер. Аныкы да әзер иде. Беләсеңме, шушы җәй белән кыш
вакытында Лейсан Гимаевадан ничектер үзгәрәме? Бәлки синең кайфың үзгәрәдер. Бәлки икенче төрле тота башлыйсыңдыр син үзеңне. Чынлап әйткәндә, минем кайфым һәрвакыт үзгәрә. Ну, җәй көн әлбәттә инде ул кояшлы булганда, көннәр аяз, мотор, җылы булганда кайф та әйбәт. Әмма көзгә кергәндә бераз гына депрессия түгел, әмма бераз моңсулыкка бирелеп, кайфның төшеп китүе ешрак күзәтелә. Ничек итеп җиңәсез сез менә шушы кайф төшүне? Ниндирәк алымнар бар? Ниндирәк бәлки препаратлар? Юк, андый препаратлар эчмим. Тфу, Алла сакласын. Инде үземне мотор җырлар тыңлап, дәртле җырлар яздырып, менә шулай итеп әкрен генә инде үземне андый депрессиягә бирештермичә генә җиңәргә тырышам. Менә гаиләнең бармы икән берәр нинди күркәм бәлки традициялары? Кар явы белән, беренче кар явы белән, җипшик кар төшү белән урамга чыгып кар бабайлары ясау. Менә беләсеңме, 3нче көн генә кар яуды бит, әйме? Без улы кызым белән иртән мәктәпкә җыенганда инде кышкы киемнәрне киеп куйды инде ул һәм йөгерә тәрәзәдән башта күрде кар яуганын һәм йөгерә чыкты урамга һәм кар белән уйный мәктәпкә соңга кала язды хәтта. Шундый менә бала шундый сөенә икән менә шул кар беренче кар күрүгә, беренче кышның беренче көненә менә аны күреп үземнең балачагым искә төште. Гадәттә безгә кунакка киләләр, ләкин менә күп вакытта куллары буш була. Синең күрүемчә нәрсәдер бар кулыңда. Әйе, мин бүген синең яныңа буш кул белән килмәдем. Бу безнең 20 ноябрь көнне филармония концертлар залында узачак. Илдар Әхмәтов белән концертыма чакыру кәгазе. Менә ниһаять, миңа килгән Илдар кунакка. Илдардан мин әйтәм, миңа берәр чакыру кәгазе булыр микән дигәчтән Илдар кесәләрен карады да, кызганыч эваз юк диде. Күрәсең белгән синең киләсеңдә, шуның өчен бу аңламча миңа. Әйе, бу сиңа рәхәтләнеп концерт карарга килерсең дип уйлыйм. 20 ноябрь 20 түгел, 20-се. 20-нче дим. 20 ноябрь филармония концертлар залы Лейсан Гимаева һәм Илдар Әхмәтовның без аны Илдар белән әле уртак проекты дип сөйләштек. Илдарга мен күп кызыксынып карадым. Әлеге концерт турында үзе белгәннәрен сөйләде инде ул миңа. Калганнарын сорарсың диде Лейсан белән Булаттан. Бәлки сездә күбрәк мәгълүмат бардыр. Чөнки менә сез шушы 3 бандада, Лейсан Булат, Илдар бандасында сез күпчелек икегез тормыш иптәшегез белән. 2-1. Шуңа күрә сездә мәгълүмат күбрәк булырга тиеш. Ниндирәк бәлки серләр, менә ишеткәндә Майкл Джексон була дип андаймы? Неужели Майкл Джексон исән? Неужели Майкл Джексон сезнең концертыгызга килә? Беренчедән инде бу концерт турында нәрсә әйтәсе килә? Бу үзенә күрә бер яңалык. Күпчелек җырчылар бит инде үзләренең генә концертын куялар, ә бу безнең уртак проект. Илдар Әхмәтов, мин, Булат һәм Майкл Джексон. Майкл Джексон әйе. Менә ул Майкл Джексон каян килеп чыккан икән ул? Бу егетнең каян килеп чыкканын мин төгәл әйтә алмыйм, ләкин мин беләм, 91-нче домдан килеп чыккан ул заманында. Ләкин ул бик матур бии торган үзенчәлекле биюләре белән кешене шаккатыра торган биюче егет. Бу биюче егет, бу чын Майкл Джексон түгел алайса. Юк, шул түгел. Бу шундый образ. Моннан тыш әле нәрсәләр булачак? Майкл Джексон, бу Уитни Хьюстон бәлки булыр. Уитни Хьюстоннан калышырга теләмибез, шуңа күрә барлык концертта тере тавышка барачак һәм яңа җырлар, яңа дуэтлар, яңа юмор. Бу ялгышмасам Булат та һәм миңа бу турыда әйткән иде, мин үзем яңа эпостасида күрәм дип. Яңа юморлар әзерли. Инде калганнарын килгәч күрәсез. Беләсең, калганнарын дисең син. Мин инде син монда угачтың, беренче шансны кулдан ычкындырмыйча Илдардан сорадым. Синнән дә сорыйм. Менә уртак проект. Илдардан нинди җавап алдым мин? Кайдан килеп чыкты бу бергә? Шундый проект дигән фикер дигәчтен, без ничектер уйлаштык та, алай берничә була алмый бит инде. Кем беренче тәкъдим ясады? Ничек уйланды бу менә? Нигә Илдар һәм Лейсан? Нигә Лейсан һәм Рафаэл Латыпов түгел? Нигә Илдар һәм Лейсан? Беренчедән, Илдарның тавышы, аның җырлары миңа шәхсән үземә бик нык ошый. Икенчедән, ул бик үзенә куйган максатларга ирешә торган кеше. Шуңа күрә инде җырларга килгәндә дә безнең уртак җырлар бар. Дуэтлар бар, яңа дуэтлар бар. Шуңа күрә алар бик яхшы килеп чыккангадыр инде, менә шулай уртак фикергә килеп, бергә эшләргә уйладык. Әлбәттә инде 4-нчедән Илдар Әхмәтов әле
Автомобильдә дә булды. Бу бит әле күп әйберне сөйлейме? Яңа автомобиль алды, син белмәдеңме әле моны? Мен атыга килеп, мен яңа автомобильдә йөрим дип мактанды ул. Демәк, концертка таксида килмәячәк. Әлеге концертка килергә тиеш тамашачылар 20 ноябрь филармониягә концертта булачак Ләйсән Гимаева, булачак Илдар Ахматов, булачак Булат Байрамов һәм менә мин дә булачакмын. Ләйсән, минем менә күп кенә җырчыларны кызыксындырып торган сорау, әлбәттә, иҗаттан тыш бар шәхси тормыш. Сиңа шәхси тормышыңнан сораулар бирсәм, Бераз гына ярый. Бераз гына. Шуңа күрә бик башын катырмыйм, менә шундый гына сорау бирәм сиңа, әйме? Ике сорау. Бер мәгънәле ике сорау. Нәрсә эшли икән Ләйсән Гимаева йокысыннан торгач? Иң беренче чиратта. Юнам. Гимнастика ясыйм. Бу гадәттә ни хәдәр вакытың ала? Бу Бер 3 сәгать дирәсең. 15 минут. Менә иң беренче юкмы белән инде шундый традиция йокыдан торгачтын, әйтик, тиз генә берәр прием жасап. Традиция түгел инде. Йокыдан тору белән мин әлбәттә кулыма телефонымны алам һәм шалтыратулар юк микән тикшереп алам, бераз гына интернетка кирип, һава торышын карап. Булат Байрам чыгып шулмаганмы икән дип тикшерәсеңдер әле. Уга тәйфтә белән. Аның артыннан бер дә тикшерә торган гадәтем юк. Молодец, шулай булырга тиеш минемчә шундый матур, идеаль йолдызлы гаилә. Булатны үзеннән күп сорадым, менә синнән дә сорыйм әле. Булат ниндирәк ир ул? Ниндирәк әти? Ул бик җаваплы әти. Бик уңган ир. Өй өчен, йорт өчен барысында эшли торган акыллы кеше. Сантехникта. Юк. Телемастерда. Менә ансы кулга бик уңган дип әйтә алмыйм. Менә кызганыч. Башка чаяктан ул бик килгән кеше. Булат Байрамов. ТМТV каналында тиздән. Менә йоклар алдыннан нәрсә эшлисең син? Йоклагач, торгач нәрсә эшлисең? Төшенеп сорыйсың. Үзең бит ризалык бирдең, шәхси тормышны сорыйм әле дигәч. Мин бит үзем генә түгел, үзем генә карап яши торган кеше булсам, әлбәттә мин үзем карап, анда биткә маскалар ясап, кыяр белән. Кыяр белән анда башка нәрсәләр белән инде шулай итеп бик үземә генә бик күп игътибар итәрим. Булай минем 2 балам бар, 2 кызым бар. Мин аларны йокыга әзерләп, аларга икиятләр сөйләп, өйдә булган чакта әлбәттә. Алар белән кызыклы темаларга сөйләшеп, менә шулай безнең кичебез уза. Шулай йокыга әзерләнәбез. Кияүгә кайчан бирәбез кызларны? Ой, ул турыда уйлаган юк әле. Әле уйламыйсыңмы? Юк, хәзер бит заманнар бик тиз узып китә. Сизмисең дә вакыт узган. Нәрсә кияүгә бирү турында бер дә андый сөйләшүләр булган юк. Сез кайткачта моның турында бик җитди сөйләшегез алайсың. Монда бер сөйләшербез. Яхшы, перспективный кияү. Син карт пәйда булды әле. Нишләп карт булды? Мин әле 12 генә. Сезгә карт кияү кирәкме? Сезгә карт кияү кирәкме? Ну, алай Минем булса, кызлар әле бәләкәй бит. алай булса, без кияүләрне эзләргә 21-нче балалар бакчасына юл алабыз. Якынлаша 22 декабрь. Бу дата сиңа бер нәрсә сөйлиме? Ялгышмасам, 22 декабрь көнне безнең пирамида концертлар залында татар җырының концерты була. Татар җыры фестивале дип әйтергә була, әйме? Ялгышмыйсың, хәтерең яхшы. Ләйсән, синең бүгенге көндә арсеналыңда, кичкенә генә комодыңда ничә алтын баз сыны бар? 6 алар. 6 алтын баз. Әлегә безнең серләр ачылмады. Әлегә без белмибез, син алачаксыңмы бу ел, юкмы? Әлбәттә, инде хәзер мин синнән аласың киләме дип сорасам, бу бик мәгънәсез сорау булыр иде. Шуның өчен мин синнән сорыйм, менә шундый сорау. Ниндирәк номинациялар белән узган елларны алдың син әлегә? Статуэткаларны. Искә төшереп алыйк әле. Узган елын хәтерлим. Иң яхшы елның иң кайнар хите номинациясе иде бугай. Нинди җырга? Нинди җыр? Синең карашың. Синең карашың. Аның алдагысында 2010 елда без Булат белән Җанашым җыры белән лауреат булдык. Икегезгә бер. Икебезгә бер булды, әйе. Шуңа күрә инде 5. Нәрсәгә икегезгә икене бирмәделәр? Ансын белмим. Ансын сорарбыз без. Беләм мин кемнән сорарсың. Яра. Так, алда таба? Алга таба 2006 елда, 2005 елда, 2003 һәм 4-тә. Беләсеңме, бу ел бәлки синең үзеңнең менә читтән генә анализлап, читтән генә карап, кемнәргә биреп булыр иде, кемнәргә нинди номинациялар бирә аласың, шуларны әйтә аласың. Син бит татар эстрадасын шунда кайнысың, син күзәтеп торасың сәхнәдәге җырчыларны. Кемгә нинди номинация белән бирә алыр идең?
Менә караганда. Җырчыларның Менә исеме. әйтик, быелгы хит. Нинди хит быел синеңчә иң? Миңа ошый Фирдус Тимаевның җыры. Әлбәттә, ул минем уйлавымча татар җырына керергә лаеклы дип уйлыйм. Безнең монда онлайн татар җырына заявка бирү бланкы бар. Әйдә бирегез. Фирдус Тимаев елның иң шәп хиты. Хиты җибәрәбез. Заявканы кабул итерләр. Тагын индирәк. Иң шәп клип. Менә, иң шәп клип. Иң шәп клип. Син миңа күрсәт, нинди клиплар булды? Менә исемнәрен күрсәтә алмыйм сиңа, ләкин син аларны күрә алмыйсың. Әйдә клип булмасын. Булсын ул TMTV каналының елның иң шәп программасы. Иң шәп программасы TMTV каналында бара торган ТМА программасы. Һәм шәхсән сиңа бер алтын барс бирер идем. Елның иң шәп алып барышчысы. Миңа кирәкми. Программага бирсәгез, мин аны зурдан итеп кабул итеп алыр идем. Әйдә заявка язабыз сезгә. Так, заявка китте. Демәк, көтәсе генә калды. Ләйсән, барысында белербез 22 декабрьдә, без әйләнеп кайттык сиңа. Ләйсән, шулай ук җитди сорауларның берсе булыр. Иҗат кешеләре алар һәр вакытта да үзең әйтүеңчә, кайрак хатта кинәт кенә кәефләр күтәрелергә мөмкин, кайрак да кинәт кенә төшәргә мөмкин. Елыйсыңмы син? Бик еш. Бик еш. Менә нинди ситуация сине елатырга мөмкин? Теге аш пешергәндә суган, эшчегәндәге ситуацияне. Әйе. Гадәттә ничек, нинди ситуация сине елатырга мөмкин? Бик баналь ситуациядә дә елый алам инде мин. Минем күз яшьләре бик якын урнашкан. Мексиканский сериалларда караганда, теге Сериаллар Джанита үзенең Ландрасы белән кала алмаса, име? Юк, сериаллар карамыйм. Карарга вакытым да юк. Булат карый бит анысын шуңа күрә. Ул да карамый. Гомумән без телевизор карамыйбыз. Бәлки сәхнәдә. Сәхнәдә еларга туры килгәне юк. Ләкин менә соңгы тапкыр сәхнәдә түгел инде бу клип төшергәндә, Мөлдерәмә тулы хисләр клибында беразга күз яшьләрен агызып алырга туры. Тута, менә бер клип төшергәндә, клипта бит мин беләләр, еллау бит ул гадәттә теге махсус эшләнә. Әйе. Син ничек итеп үзең еладыңмы? Яисә әйтеп күзгә сиптеләрме? Күзгә лак сиптермәделәр, әлбәттә үзем еладым. Үзең Образга кереп еладым. образга. Менә елау дигәннән елмаю. Сине нинди ситуация рәхәтләнеп көлдерергә мөмкин? Мине иң кызык, бик кызык анекдотлардан көләм мин. Шулай кызларымның төрле ситуациядә калган сөйләшүләреннән көләм. Алар кайчакта мәзәк, кызык сүзләр әйтеп куялар. Кемгә ошаганнар бит, әйе. Менә шул. Булат ничек көлдерә сине гадәттә? Булат гадәттә мине бик сирәк көлдерә. Әйе. Ул безне эштә һаман көлдереп йөри. Без Радиода. Без тормышта, өйдә булганда җитди темаларга сөйләшәбез инде, булган проблемаларны хәл итәбез. Шуңа күрә ихахай килеп йөрергә вакыт юк дип әйтим мин. Менә шулай дип әйтсен бөтен гаиләләргә. Михахай килеп йөрмәгез. Карагыз аны. Ләйсән. Миндә тагын бер серле мәгълүмат бар. Кайчакта икән түгелгән әйтә алмыйм, ләкин кулның бер беләгендә еш кына, хәтта сәхнәдә дә күрергә туры килә. Татуировка. Бу вакытлыча татуировка. Вакытлыча гына мин. Вакытлыча инде 5 ел. Яхшынан да вакытлыча татуировка, име? Әйе. Л хәрефе. Әйе. Әлбәттә аңлата инде Ләйсән дигән или башка сәбәбе бармы? Булатның реакциясы нинди иде? Күргәч шундый әлегә таныш булмаган татуировканы. Бу беләсең, Булат белән танышканчы инде яшь чакта бер жүләрләнеп алуның бер сәбәбе. Бу кияүгә чыкканчы ясалган идеме? Әйе. Һаман вакытлы җәмәгать. Менә шул вакытлыча татуировка күреп торасыз. Нигә Булатка кияүгә чыккачтын бу якта Л булса, бу якта Б булмады ул? Булат шундый тәкъдим ясамадымы сиңа? Артыкка китерия дип уйлыйм. Иргә килгәндә һаман артыкка китә дигәнсез инде. Ләйсән, иҗади планнарга килгәндә, беләбез концертың булачак. Концертыгыз дип тә әйтсәм дөрес булыр. Илдардан тыш бәлки тагын көтелер дуэтлар, бәлки яңа җырлар. Көтелә бик матур җыр, бик матур клип төшерәчәкбез, Алла бирсә. Бу безнең Булат белән яңа 3нче дуэтыбыз. Булат белән дуэт Яздырдык, әйе. Күптән түгел генә бик матур шул ук авторлар белән эшлибез инде, һаман шул бер үк авторларга мөрәҗәгать итәбез матур җырлар язарга. Моцарт, Бах. Володя Федоров. Менә аның җырына, Аллаһы бирсә,
клип төшерергә исәпләп торабыз. Әле бу җыр язылганмы, юкмы? Язылган. Бу җыр ала бирсә 20 көнне презентацияләнәчәк. Һәм беренче тапкыр башкарылачак. Һәм моңа сценарийлар уйлыйбыз. Ниндидер бер фикерләрең булса, бәлки безгә җиткерерсең. Ләйсән, программа ахырына кызганычка каршы, синең белән аралашу күңелле булса да, рәхәт булса да, кызганычка каршы ахырына якынлашты. Бар нәрсәнең ахыры була бит. 21 декабрьдә дөньяның да ахыры була дип көтәбез, ләкин ул булмаячак, Алла бирсә. Шулай бит. Чөнки безнең 22 декабрь көне татар җыры, ул дөнья ахырыннан соң беренче була алмый. Ләйсән, беләсеңме, гадәттә мин тамашачыларга теләкләр теләргә кушам. Җырчылардан син беләсеңме кемнәргә телә? Менә читтән карап торганда, Булат Байрам һәм Ләйсән Гемаева шундый матур, идеаль пар кебек тоела миңа. Шундый матур, бер-берсен ялгышмыйсың. Мин ялгышмыйм. Шуңа күрә син тәкъдим яса әле, теләле нәкъ шундый гаиләләргә. Ничек итеп бер-берсе алар матур сезнең кебек матур яшәсеннәр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Иң беренче, кадерле дуслар, шушы матур, шундый ачык төсләргә бай TMTV каналын карагыз. Икенчедән, паралашып утырып гаиләләрегез белән карагыз, матур җырлар тыңлагыз. Гаиләләрегездә бары тик бәхет, шатлык булсын. Балаларыгызны тигезлектә, иминлектә үстерергә язсын. Һәм барыгызга да озын гомерләр, бай мул тормышлар телисем килә. Һәм шуны кушып үземдә әйтә алам, автомобильләрдә Ләйсән Гемаеваның компакт дискысын тыңлап йөрегез. Һәм 20 ноябрьдә узачак Ләйсән Гемаева белән Илдар Әхмәтовның уртак концертына килегез. Мин дә киләм, Алла бирсә. Ләйсән, сиңа бик зур рәхмәт. Менә бу дип уйласам, миңа Булат ачуланмас дип ышанып калам. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт чакыруыңа. Сау булыгыз.
Безнең белән саубуллашырга да вакыт җиткән икән. Аерылу авыр булмасын дип үзебезнең сайтыбыз tmtvonline.ru һәм контакттагы официаль группабыз турында да искәртү үтәм. Икенче шимбәгә кадәр шунда күрешкәләрбез. Тыма TMTV DJ вас. Пока. Пойду закажу что-нибудь пожрать им, чтобы нас... Они делают что? Они придут, то же самое остаете, там чмоки-чмоки. Имя? Пришла ли русская? Да. Да. Ну, сказал, заказал.